Хайырлы ерте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Бу минутларда Казанда Муса Җәлил театрында каһарман шәхес Борис Кузнецовны соңгы юлга озаталар. Ул Идел буе федераль округында яшәгән соңгы Советлар Союзы герое иде. Легендар сугыш ветераны, кичә 94 яшендә вафат булды. Аның гомере чын мәгънәсендә ватанга тугрылык үрнәге иде. Сугыштан соң да ул бар гомерен җир йөзендә тынычлык, иминлекне саклауга багышлады. Борис Кузнецов хөрмәтенә Казанда элемтәчеләргә һәйкәл дә куелды. Для меня этот путь, пройденный нашей Россией, имеет огромное значение. Сугыш каһарманы Борис Кузнецов миллионлаган татарстанлы өчен батырлык, намус, җиңүгә омтылыш символы булып тора. Фронтка 43 елның майында китә. 791 артиллерия полкының 8 батарея элемтә бүлеге командиры булып хезмәт итә. Днепрны кичкәндә уң як ярда плацдарны киңәйтү буенча барган сугышларда аерылып тора. Беренче тапкыр Кузнецов штаб белән үзелгән элемтәне таштыра. Укчылар ротасында сугышчыларны һөҗүмгә күтәрә. 44 елда күрсәткән батырлыгы өчен сержант Кузнецовка Советлар Союзы герое исеме бирелә. Это великий патриотизм нашего советского народа. Это великое самопожертвование наших людей. Оно вдохновляло нас на великие подвиги. Борис Кириллович 45 елның 24 июнендә җиңү парадында катнаша. Сугыштан соң Казанга кайта, заводта эшли. Лаек ялга чыккач, актив иҗтимагый эш алып бара. Ветераннар хәрәкәте лидерларының берсе була. Ул безнең дәүләт телерадиокомпаниясе сюжетларының герое да иде. Рядовой Россия циклында Днепрны кичү дошман тылында кыйммәтле мәгълүматларны зәп табу серләре турында сөйләде. Борис Кириллович Самарада узган легендар хәтер парадында да катнашкан. Бу елның май аенда легендар фронтовик Лаиштан видеоэлемтә режимында башкалада җиңү байрагын күтәрергә мөмкинлек бирде. Поднять флаг великой победы! Бу кадрларда аны республикабыз президенты шәхсән үзе туган көне белән котлый. Ә монысы Борис Кузнецов белән атна ярымлык булган соңгы әңгәмә. Анда үзе катнашкан җиңү парадлары һәм ил башлыгы белән даими очрашулары турында сөйләде. Борис Кириллович Кузнецов Идел буенда Советлар Союзының соңгы герое. Миллионлаган кешеләрнең хәтерендә тарихта кала торган мәңгелек легенда. Борис Кузнецовның вафат булуы сәбәпле бу минутларда Россия президентыннан да телеграмма алынды. Владимир Путин мәрхүмнең туганнарының, якыннарының кайгысын уртаклашты. Борис Кузнецов 19 яшендә Советлар Союзы герое исемен алган, каһарманлык сыйфатларына ия булган олы шәхес, илнең чын патриоты иде. Аның кыюлыгы, битараф булмавы, кешеләр хакына хезмәт итәргә омтылышы буыннарның ихлас рәхмәтенә, олы хөрмәткә лаек диелә Владимир Путинның телеграммасында. Башка хәбәрләргә күчәбез. Танылган журналист, Россияны һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Исмәгыйль Шәрәфиев кайсан булса шушы көннәрдә 70 яшь тулыр иде. Әтнә районында Татарстан журналистлары берлеге хезмәттәшләре, укучылары аның каберенә зират кылып искә алды. Әни әйтәдер, хәмәти дә әйтәдер. Менә телне яхшы беләсең килсә, татар телен. Менә Татарстан яшьләре газетасын укы, анда иң бай тел, иң матур тел менә шул газетта дип. Һәм иң кызыклы темалар. Шуңа күрә инде Исмәгыйль безнең күңелебездә дә һәм безнең тарихта да мәңге булачак. Бу журналистлар союзы инициативасы, Шатнюша Миновның инициативасы. Исмәгыйль абый бик җыр телле кеше иде, бик тыйнак кеше иде. Зур тегениндидер мәҗлесләр ярата торган кеше түгел иде. Менә булай иттереп аның 70 яшьлеген шушындый дустана, кыска кичкенә генә составта булса да билгеләп үтү аның рухын шат кыладыр дип уйлыйм. Гомумән ул әлбәттә Ходай Тәгаләдән бирелгән мөхәррир иде. Аның белән эшләү рәхәт иде, аның белән эшләү җиңел иде. Һәм без аны һәрвакыт сагынып, искә алабыз. Урны җәннәттә булсын. Авыр туфраклары җиңел булсын. Беренче караганда Исмәгыйль Сәлмановичны кеше бик кырыс, бик җитди кеше дип уйларга мөмкин, ләкин ул үзе менә газетада юмор битен алып барадыр, сәйберләрен дә алып барадыр. Һәм аның бик зур иде инде өлеше. Ул редактор итеп кенә калмый. Башлар кую дисеңме газетада, үзе идеялар подсказать итү безгә әйтү, бөтенесен үзе алып барадыр.
Татарстан Иҗтимагый палатасында торак коммуналь хуҗалыгының сыйфатсыз күрсәтелгән хезмәтләр буенча килеп туган сорауларга экспертлар фикер алышты. Биредә шәһәр халкының мәрҗәгатьләре буенча чираттагы кайнар линия узды. Сораулар нигездә торак милекчеләрнең җыелышлары, йортларның сыйфаты һәм капиталь ремонт турында иде. Иң күп шикаятьләр йортларны артык җылытуга бәйле. Фикер алышуда кайбер йортларда һава торышына бәйле рәвештә йортларда җылылыкны көйләүче җиһазларның булмавы билгеләп үтелде. Biz һәрбер шундый газаны карыйбыз, тикшерәбез, бармы шул бинада йортта прибор учета, чөнки һәрбер йортта андый прибор булырга тиеш. Эш эшләнгән булса, һәрбер йортта кимрәк булыр безнең шундый жалобалар халыктан, акча җыялар. Без эшне, нинди эшне башкарылу проект компания күрмибез, бик әз булыр. Халык үзе белергә тиеш, үзе тикшерергә тиеш. Казанның 39-нчы мәктәбенең 2 укучысы «Минем шәҗәрәм бөтен Россия» конкурсында җиңү яулады. Ул биек җиңүнең 75 еллыгына багышланды. Бу ел конкурс онлайн форматта үткәрелде. Шәхсән килүчеләр дә бар иде. Бу юлы бөтен илдән 150дән артык гариза бирелгән. Йөзләгән кеше үз гаиләсенең нәсел агачын тәкъдим итте. Казаннан финалга чыккан Искәндәр Бәйрәмов белән Рамазан Әйюпов Мәскәүгә Сириус белән бирү үзәгенә барачак. Аларны инде сәләтле балаларның дәүләт ресурсына керткәннәр. Исегезгә төшерәбез, мәктәп укучылары арасында «Минем шәҗәрәм» конкурсы берничә ел үткәрелә. Ул нефть компаниясының мәгариф проектлары конкурсының грант акчасына уза. Шаян ТВ балалар каналына 2 ел. Шул уңайдан Татар информ агентлыгында матбугат конференциясе узды. Әлеге канал республика президенты Рөстәм Миңнеханов башлангычы белән ачылды. Шаян ТВда танып белүне, белем бирүне һәм фикерләүне үстерергә ярдәм итүче 20дән артык оригиналь тапшыру эфирга чыга. Беренче көннән үк тапшыруларны онлайн режимда да карау мөмкинлеген тәэмин итүче сайт эшли. Шаян ТВ тапшыруларын дөньяның төрле төбәкләрендә 15 миллионга якын кеше карый. Канал үзен федераль дәрәҗәдә дә күрсәтте. Быел Шаян ТВ исеме Тэфи Kids телевизион премиясын бүләкләү тантанасында да яңгырады. Җырлы-моңлы балачак проекты мине шушы телевидение дөньясына китерде һәм мин бик бәхетле, чөнки Шаян ТВ минем өчен ул бик зур гаилә. Хәзер инде мин үземнең тормышымны Шаян ТВсыз күзәл булмада китерә алмыйм. Ил хөкүмәтенә яңа ел каникулларын тагын 2 атнага, ягъни 24 гыйнварга кадәр озайтырга тәкъдим иттеләр. Инициатива авторлары фикере буенча, коронавирус белән авыручылар саны арту фонында мондай чара халыкның сәламәтлеген сакларга, стационарларны тулландырмаска, инфекция таралуны киметергә, ил вакциналарының киң таралуы өчен вакытны сузырга мөмкинлек бирә. Шул ук вакытта хезмәт хакын саклап калырга тәкъдим итәләр. Дәүләт Думасының хезмәт һәм социаль сәясәт комитетында эшләми торган бәйрәм көннәрен озайту фикеренә аңлатма бирделәр. Төбәк җитәкчеләре эпидемиологик хәлгә бәйле рәвештә чикләүләр кертү буенча үзләре карар кабул итә ала дип искәртелде. Ихтисаатчылар билгеләп үткәнчә, әлеге шартларда барыннан да бигрәк хезмәт күрсәтү һәм сәүдә өлкәсе зыян күрәчәк. Моңарчы күрелмәгән проект. Безнең телерадио компания һәм Россия юристлары ассоциациясының республика бүлеге хөкемдар дигән уртак проект башлап җибәрә. Киләсе дүшәмбе көнне безнең Россия 1 каналында татар телендә беренче юридик шоу эфирга чыга. Һәр программада чын барлыктагы хәлләр, акчага бәйле мәсьәләләр, гаилә низаклары һәм башка тормыш хәлләрен карап булачак. Сценарийларны профессиональ юристлар яза, хөкемдар ролендә Конституцион судның гамәлдәге хөкемдары, җавап бирүчеләр һәм дәгъвачылар республиканың танылган актерлары. Тел белгечләре проектның сөйләм чисталыгын күзәтеп барачак. Һәр дүшәмбе көнне безнең яңалыклар чыгарылышыннан соң 9 тулып 10 минутта хөкемдар шоу программасын карарга онытмагыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.